Ләйсән, достаточно уже с этими татарскими мероприятиями, концертами, все ей. Юк инде, Ильяс, ничек соң бармыйча калырга? Бу бит Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов белән киләләр. Это все одно и то же там будет. Дөрес уйламыйсың шул. Быел иҗатларына 15 ел тула. Анда Валерий Меладзе, Витас, Алсу киләчәк. Слушай, а звучит заманчиво. Ну тогда пойдем и поздравим наших артистов. Безнең якка таба көй чишмәсе ага. Әллә кайдан ерак-ерактан җыр моңнары белән Гүзәл килә. Казан дигән данлы тарафтан. Күзләреннән үбә.